Мы на сегодня отмечаем все-таки прирост заболеваемости недельной на 8%. Татарстанда хәзер күмәк иммунитет 80%-ка җитеп килә. Шулай да республикада соңгы атнада авыручылар саны арту күзәтелә. Узган тәүлектә 114 кешегә ковид диагнозы куелган. Белгечләр мондый күрсәткечләрне кешеләрнең ревакцинациягә бармауы белән бәйләп аңлата. Бүген прививканы икенче тапкыр 147 меңнән артык кеше генә кадаткан. Кайдар 235 мең кеше бездә шул ревакцинацияне үтмәделәр. Безгә тыела ул хәтәр әйбер. Һәм без бик сорыйбыз кешеләрне все-таки үтергә шул ревакцинацияне. Коронавирус белән авыручылар саны Татарстан белән чиктәш төбәкләрдә дә арта. Мәсәлән, узган атнада Киров өлкәсендә әлеге диагноз 160-тан артык кешегә куелган булса, бүген бу күрсәткечләр 178-не тәшкил итә. Ульяновск өлкәсендә узган атнада 80-нән артык кешедә ковид ачыкланса, бүген әлеге диагноз 95 кешегә куелган. Шулай ук Удмуртия, Марел, Чувашия республикаларда коронавирус белән авыручылар саны артучы төбәкләр исемлегендә. Ковидның яңа дулкыны көтелә ди белгечләр. Бу коронавирусның яңа штаммы омикрон белән бәйле. Безнең республика белән чиктәш Башкортстанда, Оренбург өлкәсендә аны ачыклаганнар иде инде. Омикрон 4 тапкырга йогышлырак диләр. Шуңа республикада чикләүләр сакланачак. Шул исәптән җәмәгать туклану урыннарында да. Все-таки у нас традиционно сезон. Гадәттә ОРВИ һәм грипп кебек йогышлы чирләр белән күпләп язга кадәр авырыйлар. Шуңа күрә мартка чаклы чикләүләрнең берсе дә гамәлдән чыкмаячак. Коронавирус белән авыручылар саны артуга без әзер диләр Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында. Хәзерге вакытта бездә ачык 2577 урын. Кайдар 50% шул урындан буш. Но без әзер ачырга 7000гә хәтле инфекционный койкаларны. Бөтен баш табибларда бар шундый боерык. Ачырга кирәк булса, шул ковидный койкаларны 2-3 көн эчендә. Татарстанда грипп белән авыручылар да күп. Ул 504 кешедә ачыклана. Мәсәлән, 2019 елда грипп йоктыручылар саны бары 18 генә булган. Республикада микс инфекция очраклары да билгеле. Грипп һәм коронавирус белән бер үк вакытта авыручы пациентка 22 яшь диләр белгечләр. Ладно, 22 года человек. Ярар әлеге кеше яшь, һәм аның иммунитеты бу ике инфекция белән дә көрәшә ала. 60 яшьтән узган өлкәннәр нишләр иде икән? Шуңа да тагын бер кат искәртәбез. Саклану өчен вакцинадан да отышлысы юк. Ковидтан прививканы балаларга да ясый башлыйлар. Бары тик әти-әниләр рөхсәте белән. Әлеге вакцина Татарстанга китерелмәгән. Динә Исламдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.